Һаумыһығыҙ мөхтәрәм милләттәштәр. Эфирда башҡорттар тапшырыуы. Программаны әҙерләүсе ижади төркем исеменән студияла һеҙҙе Динара Әхмәтова сәләмләй. Башта сығарылыш тураһында ҡыҫҡаса. Төй йылғасы буйлап безнең территория бүгенге Күнгөр шәһәренә кадәр, аннан соң Кама буйлап төшөп, менә шушы территориялар безнең Ҡайпан ырыуыныҡы булган. Тәтешле районының Ҡайпан ауылдары тарихы. Türkiye'de bunu ilk işlegen, ilk tekşürüge tırışan kişini Mustafa Öner. Min anın hususi buldum anda. O Türkiye'de Başkurt tilinin gramatikasını ilk yazgan kişi. Башҡорт балалары сит телдәрҙе үҙләштерә. Ҡайпан ырыуы халҡы башҡорт ҡәбиләләре араһында иң боронғо ырыуҙарҙың береһе. Был ырыу Танып ирҙәрендә 15-нче быуатта төйәкләнгәне тейелә ғилми әҙәбиәттә. Тәтешле районында Ҡайпан этнонимы менән бәйле бер нисә Ҡайпан ауылы булһа, уларҙың һәр береһенең дә тарихы үҙенсә. Бөгөн һүҙебеҙ иҫке Ҡайпан ауылы тураһында. Райондың Иҫке Соҡор ауылы ҡара табандарҙың төп төйәге иҫәпләнһә, Иҫке Ҡайпан ҡәбиләһе башҡорттарының төп ауылы. Безнең Ҡайпан ырыуы иң боронғо ырыуларның берсе инде башҡорт халҡында. Источникларға ҡарағанда, менә нисек дип әйтергә, первый источникларға ҡарағанда, безнең тағын иң оло кеше, грамотный кеше Әхмәтғәли бабайның сөйләүләренә ҡарағанда, безнең Ҡайпан ырыуы тарихҡа керә башлағансы Ағидел буйында булган дип әйтәләр. Алар менә безнең үзебезнең фольклор җырларда да һәр вакыт беренче урында Ағидел турында җырлар тора. Ҡайпаннар ҡыпшаҡлар белән бәйле, билгеле, мин мәсәлән инде әгәр әйтсәләр, сез Ҡайпаннар ҡыпшаҡ белән итеп, мин аның белән ғорурланасаҡмын гына. Билгеле инде иң оло, иң боронғо ырыу булараҡ аларның территориясы зур булган. Моннан безнең алып инде менә төрлө яҡтан килеп уже җир сорай башлагач, Ҡайпанлылар безнең Кәлтәү ауылын хасил иткәннәр. Таныптан башлап, Төй йылғасы буйлап безнең территория бүгенге Күнгөр шәһәренә кадәр, аннан соң Кама буйлап төшөп, менә шушы территориялар безнең Ҡайпан ырыуыныҡы булган дип фараз ҡылабыз. Ҡайпандар ҡара табан, яғни ирәктеләр, ғәйнәләр, балыҡсылар, таҙҙар, урандар, ҡаҙансылар менән йәнәш ултырып, борон-борондан шул ҡәбиләләр менән ҡан алыштырып йәшәгән. Шуға ла уларҙың үткәне ошо ҡәбиләләр тарихына бик оҡшаш, хатта яҡында. Ирәкте башҡорттарының шәжәрәһен яҙып ҡалдырған Майҡы бейҙең вариҫы Ғәли Соҡорой ырыуым тарихи әҫәрендә ирәктеләрҙең 700 йыл буйына Ҡайпан һәм таҙҙар араһында йәшәүе тураһында яҙа. Ирәктеләр безнең Ҡайпаннарҙан рөхсәт сорап ҡына килеп ултыралар, чөнки Ғәли Соҡоройның әсәрендә язылған рәхмәт Ҡайпанлыларға безнең ирәктеләрне хөрмәт итеп ер бирҙеләр дигән юллары бар. Райондағы Ҡайпан исеме менән бәйле ауылдар барыһы ла ҡасандыр төп Ҡайпан ауылынан барлыҡҡа килгән тигән хәтер йәшәй халыҡта. Иң боронғо Ҡайпан ауылының ере бөгөн Яңы Ҡайпан менән Мәмәтәй ауылы араһында ҡалған. Ул ауылды урман ғас бирмәгән өсөн Перем марийҙары икенсе фараз буйынса урыҫтар яндырған тиҙәр. Һуңғы йылдарға тиклем ике ауыл араһындағы баҫыуҙа боронғо Ҡайпан ауылының нигеҙ таштары һабаны төрәненә эләгеп сығыр булған. Ҡайпандарҙың иң боронғо зыяраты ла Өфө-Перем автотрассаһы аҫтында ҡалған. Әле Ҡайпандарҙың иң боронғо 1400 йылғы тейеп табылған ҡәбер ташы Яңы Ҡайпан ауылы уртаһында ҡалған мәсет эргәһендәге зыяратта. Ҡайпан ауылы электән берәү генә булған. Төрлө сәбәпләр арҡасында, яныу арҡасында, афәтләр арҡасында өскә башта бүленергә мәжбүр булған. Яңы Ҡайпан, Бүләк арт Ҡайпан, әнә Бүләк Нәйәбетендә тауы, Бүләк тауының арты, Бүләк арт Ҡайпан, Иске Ҡайпан. Иске Ҡайпан төп ауыл булып исәпләнгән. Һәр ваҡыт шулай килгән. Аннан соң Кәлтәүне Иске Ҡайпаннан сыҡҡан дибез. Тәтешле үзе Иске Ҡайпаннан сыҡҡан. Ҡайпан ырыуына безнең Кәлтәү, Беләш, Бәҙрәш, Салдау, Кеше Салдау дибез инде, Малай Салдау дип йөртәбез, Маныш, Ташлы йылға. Тағын безнең Гәйнә ырыуындағы бик күп ауылларында Ҡайпаннан сыҡҡан дигән фекерләр йөрөй. Менә Ашап, Әймә, шунан соң Октябрьский ҡырында, Шат ҡырында
Янапай деген ауыллар Иске Қайпаннан шыққан деген пікірлер бар. Аларға барсаң енді, алар бізні зор қонақ етіп, деге Қайпанылар деп сүйініп қаршы алалар. Аларның нейінде ол сақталған қадірінде. Кайпанлылар оста хугышсыла, улар күп гаскәрләрдә хезмәт иткән. Кайпан авылыннан Алладин Биктуганов 1773-75 еллардагы Пугачев явында атаман чинында Бөрө, Көнгөр калгаларын камауда, Ширмият заводын алуда катнаша. Ул адак батша язалаучылары тарафынан кулга алына һәм Казанга датылган. Әлеге вакытта біз сезнең белән Балталиман тауында басып торабыз. Безнең орман башкортларының бик яхшы бүтін халыкка таралган бәйгесе булган. Имән агачына балта бәреп узышканнар. Иң егәрле егетләр ат өстеннән барган килеш шабып барган ат өстеннән балтаны бәреп имән ничкә генә имәнгә терегә тиеш булганнар. Анда инде күренгән иң егәрле, булдыклы егетләрнең ышын барлыгы. Кемнәр яхшы урыннарны алган шушы бәйге вакытында. Аларның халык арасында тоткан урыны да яхшы булган инде. Җитәкче урыннарны алар билегәннәр. Гаскәр башында да аларны билгеләп куя торган булганнар. 18-нче гасырдагы восстаниеларда безнең Кайпан катнашкан, берсеннән дә калмаган, чөнки авырлыкны безнең башкортлар бергә күтәргәннәр, алар беркайчан да читтә калмаганнар. Салават юлай яу вакытында Кайпаннар безнең ярдәм кулы сузалар, Салаватка ярдәм итәләр. Шуның өчен бик күп кенә михнәтләрдә үткәрергә туры килә безнең халыкка, Кайпанлыларга. Әмма ләкин бер вакытта да башкортлар берсен-берсе сатмаганнар. Бер авыл язмышына кабилә, халык, ил тарихы һыйган. Ә бит һәр кемебезнең дә туган авылы игътибарга лаек. Бүгінгі әмгәяттә күп телләрдә белү көн үҙәгенә гага. Был мәсьәләне хәл итү максатында Башкорт дәүләт университетында 2008 елда шәрқият кафедрасы ачылды. Унда студенттар гарәп, фарсы, төрек, кытай телләрен, сит илләр мәдәниятен тәрән өйрәнү мөмкинлегенә ия. Киләһе язмабыз дөньяны сит телләр аша танып белергә, киләсәктә Башкортстанды башка тарафтарда ала танытырга теләгән яшьтәр хакында. Ahmet, Heller, Risik diyen söz. Şimdi bunun yavuk bulunan söz şu var. Teşekkür ederim. Rahmet. Teşekkür ederim. Rahmet. Minde de haller yaxşı diyen söz. Башкорт филология һәм журналистика факультетының башкорт һәм сит телләр бүлегенең беренче курсынан башлап төрек теле индерелгән. Студентлар унда грамматиканан тыш Төркия тарихын, әдәбиятын өйрәнә. Университетты тамамлаганда улар үзләре хайлаган телдә аңлай һәм аралаша алырга тиеш. Башкорт студентларына төрек теле нигезләрен укыткан Әхмәт Туран Измирда Эге университетының социаль белемнәр факультетын тамамлаган. Өфөгә ул Башкортстан университетының Анкаралагы Юныс Әмре исемендәге институт арасындагы килешү буенча килгән. Başkurt dilin Türkiye'de şulay tip atalgan bir bölüm var. Çağdaş Türk lehçeleri ve edebiyatları. Bunun Rusçası nasıl bilmiyorum. Lakin İngilizcesi Modern Turkish Language and Literature. Yani biz Türkiye'de Başkurt dilin, Tatar dilin yani Türk dillerini, Türkiye dillerini öğretemiz. Türkiye'de bunu ilk işlegen, ilk tekşürüge tırışan kişini Mustafa Öner. Min anın hususı buldum anda. O Türkiye'de Başkurt dilinin gramatikasını ilk yazgan kişi. O bizge bu dünyayı tanıta. Bunda yani Başkurdistan turunda o anda çalışmalar doktorant tezleri yaptıra. Mesela bunda bulgan Musa Gali, Mostay Kerim, işte Şeyhzade Babiç turunda Türkiye'de doktora tezleri yapılgan. Min Allah'ını kürdüm. Bunları daha çok Mustafa Önerbek yaptıra. O işlete, öğrencilerge o hususları o dünyaya yönelte. Buralara cibere. Çünkü biz hedler bilen karandaşmız.
Шәрқият кафедраһында сит телдәрде укытучылар арасында баш кала укытучыларынан тыш килешү төзелгән илләрдән укытучыларның булуы төп шарт. Был яһәттән Төркиянән, Кытайдан, Мисырдан, Афганистан һәм Ирандан укытучылар даими килә. Бөтә Ер шарында Башкортстан менән кызыксыну арта бара. Башкортса турында бик кызыксынуу бар. Çünkü UNESCO bunlarını kültür mirası degen bir programga aldı. Bu şul demek, bu diller ölüm aşamasında. Bu dillerini konuşurların, hüyleşenlerin azalganın düşüne, uyluy. Andan bir kızık ile biz öyle düşünmeyiz. Biz öyle uylamayız. Çünkü bunda Başkurtlar hep var olacak, Başkurtsa hep var olacak. Башкорт дәүләт университеты Төркиянең 4 университеты, Мәскәүдән Иран мәдәни үзәге, Кытайдың Леонин институты менән үзара хезмәттәшлек турында килешүләр төзегән. Быел университеттың төрле факультетынан 30 студент Кытайда 1 ел белем алырга киткән. Безнең студентлар да мондагы тарих архивына, булмаса Заки Вәлди исемендәге милли китапханала Хирак кулъязмалар фонды бар. Анда Төркиянән килгән Заки Вәлдинең, Абдулкадир Нанның китаптары. Олар шунда практик үткән, ошо китаптарда эзләнәләр, үзләренә кирәкле темалар өстендә эшләйләр. Мәсәлән, тарих архивында үткәндәр инде рәвеш кагылдары төзәтергә, гарәп графика нигезендә язылган документларны тикшерәләр. Һәм киләчәктә безнең сагырлы студентларыбыз бигрәк тә фән өлкәһендә, әдәбият өлкәһендә ныклап эшләрдер дип уйлыйм. Безнең хәзер Стамбул университеты менән һүзләшмә төзелгән. Шуннан соң Ушак университеты менән һүзләшмә төзелде һәм имзаланды дип әйтәйек. Безнең студентларыбыз Ушак университетына 3 айга тиклем уку процессында барып укый алалар. Шуннан соң Стамбул университетында магистратурала укый алалар. Укытучыларыбыз да ел сайын стажировкага барып, егеһен стажировка үтәләр, 1 айлык стажировка. Студентларыбыз егеһен Юнус Эмре институты оештырган ейге курсларга баралар, 2 ай укыйлар инде июльдән августка гына тиклем. Әлбиттә, югары уку йорты биргән бындай шарттарга студентлар бик шат. Чөнки улар алдында быгаса күрелмәгән мөмкинлекләр асыла. Улар дөнья китапханаларында шөгыльләнерлек белемгә ия. Biz Türk телен 3-нче ел öğrenәбез. Ошо 3-нче ел öğренгән дәврдә без төрекчә һөйләшеп öğрәндек. Менә безгә укытырга укытучылар килә, без улар белән дә үзара аралаша алабыз һәм үзебезнең халкыбызның мәшһүр Урал батыр эпосын төрек телендә ятлай алабыз инде. Шәрқият кафедраһында белем алган Рөстәм Сәйфутдинов Мостай Кәримдең шигырьләрен фарсы теленә тәрҗемә иткән. Белемгә ынтылган башкорт мәдәниятен дөнья кимәленә сыгарырдай яшьтәр безнең халкыбызның йөзен билдәләй дә инде. Ат тоягының тирәһенән кымыз өчен эшләнелгән турһыкты башкорт теленең көнсыгыш диалектында муртыкай дип йөртәләр. Был музейда муртыкай һәм башкорт халкы көнкүрешендә кулланылган башка уникаль әйберләр һаклана. Киләһе язмабыз Силәбе өлкәһе Аргаяш районының Колый авылынан әзерләнде. Колыйда музей эшләвенә 30 ел. Уның алыштыргыһы хезмәткәре Зәйтүнә Хәйруллинага һәр экспонаттың тарихы таныш. Яяуләп укучылары менән самавырдарды кулга күтәреп, шундай әйберләрне кулга күтәреп, 12-15 километр авыллардан әйбер яйнек. Экспонаттар бик күп булды. Кайсы бирләре югала башланы. Шуннан соң директор школа әйтә инде, бер буш здание тора, мин директорга барайым әле, совхоз директорына. Шулай итеп без ага киттек, шул директорга киттек, әйтәбез, буш тора, безгә бирегез, без бер дә хыйш алмыйбыз мәктәптә. Ул безгә ризалык берде. Башта ремонт үткәрәйек, яхшылап. Шуннан соң без сезгә бөтенләйгә бу нидә бирәбез инде. Зданиене дип әйтте инде. Яңа иркен бинала музей өчен иҗат офыклары киңәя. Гамәлдә музей эшен яйга алып ибәрүдә авылның бер генә кешеһе лә, ул мәлдәге хуҗалыктың бер генә хезмәтчәне лә ситтә калмый. Кемдер эске бидә эшләрен башкара, кемдер экспонаттарны урынлаштыру өчен кәштәләр хагып бирә. Мәктәп музее советы төзелә, экскурсоводтар һайлана. Мәктәп музее һаналһа ла ул оҙаҡ йылдар авыл музее итеп йөрөтөлә. Мин Силәбегә бер әбигә барган инем, укыган сакта шул әбидә ята инем инде. Шул күҙемә төштө бит.
Әбей мен әйтәм бир әле шуны миңа. Ул һиңа нигә кәрәк? Ул миңа кәрәк әйтәм. Ул бигрәк безнең өчен кадерле, кыйммәтле әйбер. Оны миңа минең картнәйем биргән ине әле ти. Ул әбейгә 80 яшь ине. Күпме елдар белеп булмай. Әле күпме ел ул кешегә хезмәт итә алыр ине. Күрәһезме? Шул тиклем нык итеп эшләнгән, туздан эшләнгән. Буйма басуга йөнде әдерләү станогы. Безнең Былкылы авылында ул ситтән килгән бабай ине. Шул ситтән килгән бабай бик матур итеп, ана шунда йөндәрне эшкәртеп, буйма баса ине. Бабай үлеп китте, аның иптәше апай безнең музейга ошо станокты бүләк итте. Был станокты йыган вакытта 2 ердән дидем мин өлешләп. Бере Кылый авылыннан бер әби бирде, икенчесе Калиновка авылыннан алып килде мин уларны. Шуларны икенче бер әбиде алып килдем инде, әйтәм, төзеп бир әле. Мин төзү белмәйм, әйтәм, һин миңа ярдәм ит әле. Бана шул әби килеп, буларны төзешеп, ярдәм итеп китте инде. Экспонаттар арасында күпселекте кыр басу эшләрендә кирәкле корамалдар, һунарсы, балыксы әйберләре тәшкил итә. Был Муртыкай бик бурындан калган. Бик бурындан калган. Ул бабай укытучы ине. Ул укытучының атаһы старшина ине. Мамай авылы кешеләре. Бана шуның улы шул укытучы бабайдан алдык без аны. Был нәмәкәгә кирәк? Төрле менә шыйыкса булган катыкмы, корытмы, нинде булһа әсетелгән әйберме, шуларды аның бавы беткән инде, бавына элеп, кайда еракка китәләрме, шуларды тагып алып китәләр ине. Бана шуның өчен бер дә бодылмай торган, бана дигән, быңа инде 100 елдан да арткан инде, әлегә хәтле менә шулай хаклана. Был тиренән эшләнгән, был күбелә кымызда эшләгәннәр инде. Кул тирмәндәре генә бернисә экземпляр музейда. 20-нче буат башында, ул гына түгел Бөек Ватан һугышы заманында, унан һуңгы елдарда ла авыл кешеһе кул тирмәнен кулланган. Бында күрһәтелгән киемдәр, күлдәктәр, камзулдар, алъяпкычлар, улар барыһы ла инде халыктарның көндә кия торган әйберләре дип исәпләргә мөмкин. Уларның күбеһе инде иске бит инде. Улар шул элек бик матур итеп сигә торган булгандар бит инде. Бана шуларның өлгеләре дип без уларны йыйдык. Кулдары белән хуккан сөлгеләр, кулдары белән хулган сөлгеләр. Шулай ук үзләренең кулдары белән теккән камзулдар, үзләренең кулдары белән сиккән алъяпкычлар, булар барыһы ла элеккене күрһәткән өлгеләр. Был экспонатты мин Сараковкалағы апайымдан алып килдем. Күреп калдым да, мин әйтәм, Зәйтүн апай, ул да Зәйтүн апай теге. Зәйтүн апай бир әле шуны миңа. Нигә кирәк ул һиңа? Мин әйтәм, ул миңа музейга кирәк. Ул мине аны хәзер киймәйм дә. Менә бул башай дип әйтелә. Башайларды зур байрамдарда гына, кунакка барганда гына кия торган булгандар. Бунан башка, ул менә күрәһезме, шундай күндән матур итеп эшләнгән. Был аныйда шул ана станокта басылган тимендә эшләнгән тукыма. Был теккәнде үзләре тегә торгандар ине. Үзләре теге нинди әйбер дип әйтәләр әле аны тукыманы. Шәпәләрдә булалар әле. Әнә шуларды кисеп, шул тиклем матур итеп кисеп, шуларды күз нурларын бөтереп, бана теге бултыргандар. Ягалар кияләр, буларды кияләр, куш яулык ябыналар. Башкорт хатын-кызлары бигрәк тә килендәр, яшь килендәр, шундай матур булып байрамдарга киләләр ине. Зәйтүнә Хәйруллина үзенең шәхси әйберләре, картинәһеннән калган комарткы, беләдектәрде лә музейга һалган. Авыл тарихын сагылдырган әйберләр дә байтак бында. Мәктәп укучылары авылдың тирә-ягыннан табып алып килгән мылтык-штыктары, кылыстары, был төбәктә граждандар һугышының аяусыз булуы турында һөйләй. Кылыйдан сыккан ардаклы шәхестәр, хезмәте менән абруй казанган авылдаштар турында ла мәгълүматлар табырга була. Авылда мәгариф нисек үсешкән? Тәүге мөгаллимдән алып һуңгы сыгарылыш укучыларына тиклем күрһәтелгән унда. Улар арасында ошо музейга нигез һалучы Зәйтүнә Каюм кызы Хәйруллина ла бар. Пенсияга китәм дә яңнан сакырып алдылар мине. Юк, музейда эш бармай, кире килегез, эшләгез, алнахына бер килһәгез дә бер ризабат кинләр. Юк, алнахына бер генә килмәнем инде. Эшемдә яраткан эшемдә дәвам иттем.
Музей халык хәтерендәге мәгълүматты, рухи һәм матди мирасты һаклаган изге урын. Колый музее Силәбе башкортларының мәдәниятен туплаган бердән-бер музей исәпләнә. Башкортугы. Германияның Шварц калаһындагы изге Лауренция сиркәвенең көмбәдендәге шарга кадалган ук. Силәбе өлкәһендә яшәүче Рафаэль Бәкиров үз баксаһында көнбайыш Урта Буат һарайдары стилендә бина төзетә һәм уны хәтер йорты дип атай. Йортты ул 1812 елгы Ватан һугышында катнашкан Төньяк амурдарына багышлай. Киләһе ятмабыз Силәбе калаһыннан әзерләнде. Рафаэль Бәкировтың теләге тормышка аша. 1812 елгы Ватан һугышында катнашкан Силәбе башкортларының батырлыгы мәңгеләштерелгән. Үз баксаһы биләмәһендә төзегән был йорт 2 буат элек булган, тарихта юелгыһыз эз калдырган һугыш вакыйгалары турында һөйләй. Рафаэль Бәкиров кораллы көстәр ветераны, отставкалагы подполковник. 1812 елгы Ватан һугышында катнашкан 4-нче башкорт полка старшинаһы Асылгужа Бәкировтың нәселе. И здесь говорится, что Бакиров с апреля 1813 года проходил службу в походах в Пруссии, Шлезвиг-Гольштейне, Богемии. Бында Бәкиров 1813 елдың апреленнән алып Пруссияла, Францияла һәм башка илләрдә хезмәт иткән дип әйтелә. Һәм 1813 елда подпоручик дәрәҗәһенә күтәрелә. Бұл явай гына казак, ягъни хезмәт чины түгел, ә хәрби исем. Бұл югары исем. Һугыш яланындагы вакыйгалар турында генерал Богданов былай тиеп яза. Березина елгаһы буена килгән безнең барлык гаскәрдән граф Витгенштейндың гына корпусы яхшы хәлдә ине. Генерал Наваковтың атлылары арасында 3-нче, 4-нче, 5-нче полк башкортлары була. 2013 елда дөнья тарихында халыктар һугышы дип йөртелгән 1813-1814 елгы яудың 200 еллыгы үткәрелде. Наполеон дәврендәге алышты күз алларга Германия yerine Европаның бөтә илләреннән делегация йыела. 16 октября 2013 года представители делегации 16 октябрьдә Сара Европа илләре вәкилләре менән үтте. Бұл һугышта катнашкан бөтә Европа халыкларының йыендәре йылгайны. Һәм улар арасында Башкортстандан бердән-бер вәкил башкорттар бар иде. Бuna бұл делегация Ростовтан, бұл Өфөнән, бұл вәкилләр Лейпциг калаһында яшәүчеләр. Бұл зур хөрмәт. И в числе этих представителей находились единственные представители Республики Башкортостан и потомки башкир. Вот эта делегация из Ростова, из Уфы и представитель, который живет в Лейпциге. Это огромная честь. Никого больше, никого не было. Ватан һугышында ук хадак менән алышып, Төньяк амурдары исемен алган башкорт яугирдарының батырлыгы истәлеге итеп, Шварц калаһындагы сиркәү көмбәденең осына кадылган ук бүген дә кадерләп һаклана. Сарала Рафаэль Бәкиров яны Артем менән реставрацияланган ук кую тантанаһында ла катнаша. Михаил Кутузовтың нәселе менән шәхсән осрашыу тагы ла зур горурлык һәм яваплылык өстән итә ул. Это потомок, прямой потомок Кутузова Кира Михайловна Хитрова-Крамская, прямой потомок светлейшего князя Михаила Илларионовича Гринищева-Кутузова, полководца, генерала-фельдмаршала. Бұл Кутузовтың нәселе Кира Михаил кызы Кромская. Бөек кенәз гаскәр башлыгы фельдмаршал Михаил Илларион улы Кутузов. Минең хыялым башкорттар яшәгән һәр җирдә истәлекле таш яки такта таш кую һәм символ итеп Европа илләрендәге һымак ошо һүрәтте төшерү һәм значок эшләп балаларга тапшыру. Какой-то совсем вручали мальчишкам, там, детям. Хәтер йортында Германиянан алып кайткан фотоһүрәтләрдән коллаж куелган. Киләсәктә бында башкорт батырларының портреттары, яу һүрәтләре буласак ди Рафаэль Бәкиров. Мемориаль тактаташ 1812 елгы Ватан һугышында катнашкан, Парижга барып иткән 4-нче башкорт полкы старшинаһы Асылгужа Бәкировты һәр кемдең исенә төшерә. Ә уйлап караһаң, был һугышта һәр өйдән тиерлек безнең ата-бабаларыбыз катнашкан бит. Рафаэль Бәкиров менән берлектә Оренбур казак гаскәрелә хезмәттәшлек итә. Ошо гаскәрдә 1994 елдан алып актив эшләп килгән Гафур Юлбулдин менән был төбәк башкортларының хәрби юлын тергеҙеү буенча эш алып барыла. С 1995 года я познакомился с Рафаэлем Рашидовичем, с нашим имамом. Пытались создать что-то, башкирскую сотню, допустим, потому что башкиряне тоже в казаках служили. Мин Рафаэль менән 1995 елдан алып танышмын. Башкорттардан 100 кешедән торган гаскәр төзергә тырыштык. Чөнки башкорттар да казак гаскәрендә хезмәт иткән. Оренбур казак гаскәрендә башкорт йөзе булһа,
милли нигедле оешма барлыкка килер ине. И на национальной основе. Рафаэль Бакиров нигез халган хәтер йорты яшь буынга, милләттәшләребезгә рухи һәм матди байлык. Милләттәшебезнең эше күптәребез өчен өлгеле. Ата-бабаларны белү, исләү генә түгел, уларның батырлыктарын мәңгеләштерү һәрберебезнең изге бурысы. Хөрмәтле телевизор караучылар, ошуның менән тапшырыгыбыз тамам. Тәкъдимдәрегезне, теләктәрегезне әле экранда күренгән адреска яки Өфөләге 251-73-92 телефонына шылтыратып yetkерә аласыгыз. Бунан тыш Башкорттар Хызык ТВ Skype адресы эшләй. Без тапшырыгы әзерләүче Ижади Төркем һеҙҙең менән хушлашабыҙ. Һау булығыҙ.